Мин үзем Арча районы Чилә авылының, хәзерге вакытта Анталиядә яшим. Татарларның иң күп яшәгән шәһәрләренең берсе Искешәһәр. Әлбәттә, шушы татарларның яшәгән иң зур шәһәрләренә Татарстаннан килүчеләр күп, язучылар күп. Аннан соң Күтаһия дигән шәһәрдәге Әфәнде Күпересе дигән авылны беләләр. Искешәһәрдәге авыл Османия авылы. Аны беләләр. Аннан соң менә тагын бер Самсунда бер татар авылы бар. Ул бераз пассиврак калды. Анда әле эшчәнлекләр алып барылмый. Аннан соң тагын бер авыл бар. Ул Анкарага якын Конья шәһәренең Җиһанбәйле районы илчәсе дигән бер илчәсе бар һәм андагы яшәүче Себердән күчеп килгән татарлар бар. Әлбәттә, моннан 7-8 ел элек шушы авылның Омски якларыннан Себердән күчеп килгәннәренә 100 ел тулды. Шушы 100 елны багышлап зур кичәләр үткәрелде. Шуннан соң шушы Бөрделек авылы Татарстанда танытыла башлады. Аннан мәгариф министрлыгына килүчеләр булды, сәнгать әһелләре килде, язучылар килде, шулай Фәүзия Бәйрәмова килде. Ул вакытта шушы авыл танытылды. Бу авылда 300 ханә бар. 300 хуҗалык. 300 хуҗалык бар. 300 хуҗалыкның 150 хуҗалыгы якынча Европа илләрендә. Алар вакытында күчеп киткәннәр, анда яшиләр. Шуның 100-е Конья дигән шәһәрдә яисә башка шәһәрләрдә, ә инде җәй, кыш 50 хуҗалык гел анда яши. Май аеның икенче якшәмбесендә аларда бик матур бер йола бар. Аларның йоласы яңгыр догасы. Менә шушы яңгыр догасында бөтен халык җыела, күрше авыллардан, күрше районнардан, күрше шәһәрләрдән һәм Искешәһәрдәге татарлар да, Истанбулдагы татарлар да киләләр, җыелалар һәм Коръән укыла, догалар итәләр, яңгыр яусын өчен догалар итә һәм бик матур иттереп безнең карга боткасы дигән шикелле урамда, ишегалларында шулай боткалар пешереп халыкны сыйлыйлар. Инде менә аларның күчеп килгәннәренә хәзер 108 ел була. Инде шушы 108 ел эчәресендә әлбәттә инде телләре әкрен-әкрен аларның да хәзер төркләшә башлады. Инде хәзер яшьләр бәлки дә төркчә сөйләшәләр. Әмма вә ләкин алар барыбер үзләренең Себер шивәсендә, үзләренең телләрендә сөйләшәләр, үзләренең барыбер җыр-моңнарын алып килгәннәр, үзләренең гореф-гадәтләрен алып килгәннәр һәм үзләренең аш-суларын алып килгәннәр. Алар әле һаман бәлеш пешерә, алар әле һаман пәрәмәч пешерә, әле алар һаман сумса пешерә һәм өрә ашы пешерәләр. Барыбер миллилек әле дә булса саклап калган. Но менә шушы миллилекне яңадан торгызып җибәрү өчен, аны миллилекне үтергән өчен аларны ничектер диалоглар, сөйләшүләр, очрашулар үткәрергә кирәк. Китапларын тәрҗемә итеп, аларны теге аякта нык басып тору өчен ярдәм итәргә кирәк. Татарстанның вәкилчелеге мондагы ул эшлиме соң? Сез аның белән элемтәдә торасызмы? Айга берме, ике атнага берме анда? Без аның элемтәдә торабыз. Күбрәк шул Сабан туйлары вакытында элемтәдә булабыз инде. Болай гел еш-еш аралаш яшәргә вакыт та юк. Бөтен кешенең үз тормышы дигәндәй, үз мөнәсәбәте, үз сәясәте дигәндәй. Менә минем тәкъдимем, әйдәгез бергәләшеп менә шушы Күчем ханның, Күчем хан ярдәмчесе шәехләренең, сәетләренең нәселен дәвам иттерүче Коньяның Бөрүделик авылында үткәрүне тәкъдим итәм. Бәлки икенче елларда шушы авылда үткәрербез. Бик нечкә мәсьәлә шушында шул. Ник менә безгә латин алфавитына күчәргә рөхсәт бирмәде? Менә шуның өчен. Менә шушы татар матбугат битенә кереп, татарчаны укый алмасын өчен, татарчаны җырларын укый алмасын өчен, аралаша алмасын өчен кирилл алфавитында калдык. Менә шуңа күрә алар мондагы татарлар безнең сайтларыбызга кереп, матбугатыбызга кереп, телевизорларны ачып, бик әйбәтләп аңламыйлар. Ә менә безнең матбугатта барысы да латин алфавиты белән булса, алар бөтен нәрсәгә ирешер иде, бөтен нәрсәне укыр иде һәм миллилекне дә, исән тарихны да белерләр иде. Тәрҗемә, электрон тәрҗемәләр. Әфәнде, кызыксынучы яшьләр юк. Кызыксынучы милли яшьләр азайды. Моны Рөстәм әфәнде Миңнехановка да җиткерергә кирәк, мөгаен. Шулай, менә шушы форсаттан файдаланып, без Рөстәм Миңнехановны да яңадан президент сайлавы белән тәбрик итик әле. Һәм менә Төркиядәге татарлар исеменнән шушы мөрәҗәгать белән дә чыгыйк. Әйдәгез, Татарстан, Татарстан Төркиядә яшәүче, укырга теләгән яшьләрне үзенә алып килеп укытсын, элемтәләрне булдырсын, элемтәләрне ныгысын. Үзегез тарафыннан мондагы актив татарларны берләштереп, җыеп, Исемлек барлапмы анда, менә бу элемтәләрен җайларга үз өлешегезне кертергә әзер инде, әйе бит? Әзер. Мин андый эшләрдә, яхшы эшләрдә, изге эшләрдә мин һәрвакыт әзер. Менә былтыргы белән чагыштырганда, әлбәттә, быел килүчеләр бик азайды. Без шушы хокук эшләре туризм белән дә бәйле инде. Менә хәзер килүчеләр чагыштырмача азайды. Әйе, әйе, менә бу долларның үсүе белән, евроның үсүе белән турист саны азайды. Әйткәнемчә, адвокат юрист булып эшлим, әмма адвокат юристлык тышында да мин шигырьләр язу белән шөгыльләнәм. Минем үземнең дә мәрхүм Вәлиулла хәзрәтнең чыгар Иман нәшриятында чыгарган бер китабы бар иде, Иман инде милләтемә дигән, ул кечкенә генә әти әйтмешли, коймак калынлыгында гына бер китап иде ул. Менә хәзер икенче шигырь китабымны чыгарырга уйлыйм. Икенче шигырь китабымны һәм кирилл алфавиты белән, һәм латин алфавиты белән чыгарырга тырышам, алай булса. Ә ник латин алфавиты белән чыгарам? Чөнки менә мондагы татарларга да миллилекне һәм динебезне таныту өчен аларны әз булса да уяндыру, көрәшкә чакыру, аларның миллилеген саклап калу өчен язырга тырышам, алай булса.